Бишна авылы Яшел районында урнашкан инде. Аның тарихына килгәндә, ул Казан шәһәрен Явыз Иван яулап алганнан соң барлыкка килгән дигән фикер бар. 1552 еллар була инде. Казанны яулап алганнан соң Казан татарлары Сибирьгә таба качып киткәннәр. Дә анда яшәүче чирмешләрне, малайларны куа киткәннәр. Һәм урман арасында чишмә бар икәнен күргәннәр. Шул чишмә янына барып урнашканнар. Исеменә килгәндә Бишна, Биек Шна дигән сүздән чыккан дигән фараз бар. Биек Шна ул тау башындагы сукалана торган җир дигән аңлата. Месекендә бу авылда 620 кеше яши, 450 хуҗалык бар.